Bir kızıl kılem bit bu. Bar көңіллілік бүтін dünyada бар bir yem bugün. Nerseden bu min bilem. Bayram bugün. Bayram bugün. Hayırlı kişiler, hürmetli balalar, alarının etiyenlileri, abi babayları, barı kızgara kaynar selam aydık. Selam tağın bir kat alkışlar bula gidik. İndi nihayet biz sizni barıgızı dərgi көркен bayramda 11-ci balalar premiyası tapşırу tantanasında selamlarga bikte şadbız. İndi konsertimizni başlar aldından her vaqtdagıça barlıq gürüf-гадәтләргә, tradisiyalarga taypılıb, mana şuшы kızıl kilemlen bizning qatnaşучыларыбыз, balalar, аларның әтиәниләре, җитәкчеләре узыр. Biz инде аларны бүләкләрбез һәм инде әлбәттә алкышлар бүләк итәбез. Инде бер генә сорау, siz әзерме? Siz әзер булгач, biz әлбәттә әзер. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, сезнең хәйр-фатиха белән без бәйрәмебезне башлап җибәрәбез. Димәк, иң беренче булып кызыл киләмгә чакырылган Камилә Калимуллина, әтисе җырчы Рафис Калимуллин белән бергә киләләр. Шуңа күрә, аларны шулай алкышлар белән каршылыйк әле безнең кызыл киләмдә. Инде алар килеп җиттеләр. Камиләгә безнең 9 яшь шул Ихлас бию ансамбле белән күп санлы бәйгеләр җиңүчесе. Үзе рәсем ясарга ярата, биергә, суда йөзәргә, пешерергә ярата дигән шулай гали яраткан эте дә бар. Майя исемле җәй буе бергә уйнадылар диләр. Менә аларны сәламлибез, аларның бүләкләрен тапшырабыз, истәлеккә фотолар төшәбез һәм инде әлбәттә уңышлар телибез сезгә. Рафис сиңа, Камилә сиңа, без сезне сәхнәдә күрәчәкбез. Әйе, алкышлар бүләк итәбез чын күңелдән. Чираттагы катнашучыбыз ул да булса инде иң зур бала безнең бәйрәмебездә каршылык Акбулат кара күзлекләр белән аңа 30 яшь Акбулат безнең Песни на ТНТ проекты катнашучысы, Яңа йылдыз проектының финалисты, күп санлы конкурслар лауреаты. Һәм инде аның кемнәрнең балалары икәнлеген без барыбыз да беләбез. Акбулат бүген шулай ук инде чыгыш ясыячак. Кем белән чыгыш ясар икән? Без инде бүген белербез. Акбулат, сиңа уңышлар телибез. Әзерләнергә сине сәхнә артына сатабыз һәм алга таба дәвам итәбез. Чиратта кызыл киләмдә Ильяс Аяз Фазлыевлар, алар инде үзләре генә түгел, алар әниләре Алсу Фазлыева белән бергә кызыл киләмдә җәмәгать. Менә ул Виктор матур үрнәк гаиләләрнең берсе. Бүгенге бәйрәмнең катнашучылары Аяз безнең бүген катнашачак, чыгыш ясыячак. Ильяс инде бүгенге концертның алып баручылар составында. Без инде чын күңелдән аларга уңышлар телибез әлбәттә. Истәлеккә шушы матур фотоларны төшәбез, ясыйбыз. Һәм инде сәхнә артына чакырабыз сезне, озатабыз һәм чираттагы йолдызларыбызны каршы алыйк. Алар Сәфинә Шаһиева һәм Аслан Миргаязов. Шулай ук бүгенге концертның алып баручылары Сәфинә Шаһиева, аңа 10 яшь, Аслан Миргаязовка 11 яшь. Әлеге балалар турында инде күпләребез ишетеп түгел, күреп беләләр. Күп кенә конкурс, фестивальләр лауреатлары, нәфис сүз осталары, җырчылар һәм бик уңган балалар. Рәхим итегез, Аслан, Сәфинә, сезне озатып калабыз һәм инде без алга таба дәвам итәбез һәм чираттагыларны чакырабыз. Чиратта Сафия Насибуллина, әнисе Фируза белән, аларны шулай ук алкышлар белән сәхнәбез турына чакырабыз. Автор башкаручы Фируза һәм аның кечкенә кызы Сафия Насибуллина. Аңа 8 яшь, Racing Star конкурсы катнашучысы. Үзе рәсем ясарга, кул эшләнмәләр ясарга ярата. Бәләкәй шпиц маҗаралары дигән һәм инде ак төстәге песиләр ярата дигән фактлар язылган. Безнең әлеге кызчык турында без инде шулай ук әлбәттә истәлеккә фотолар ясыйбыз. Фируза һәм инде аның кызын әзерләнергә сәхнә артына озатып калабыз. Зур рәхмәтләр, матур күлмәкләрен киеп чыкканнар һәм инде әле сәхнәдә күрербез. Алла бuyurган булса, чиратта Казан бию ансамбленең үрнәк хореография студиясы безнең биредә әлеге талантлы балаларны шулай чакырабыз. Алар халыкара һәм региональ фестивальләр, бәйгеләр җиңүчеләре.
республика һәм шәһәр күләм чараларда һәр даим катнашучылар. Танцуй и пой моя Россия фестиваленең җиңүчеләре һәм шулай 2023 елның декабрендә Кремль сәхнәсендә чыгыш ясаган әлеге ансамбль. Менә бит аларның күлмәкләре шулай ук инде әйтеп тора. Үзләре турында ачык йөзлеләр, талантлы балалар һәм инде рәхим итегез шулай ук балалар һәм җитәкчеләрен озатып калабыз. Алга таба дәвам итәбез. Миләүшә Закирова безнең кызыл көләмдә шулай ук алкышлар белән каршы алыйк, хөрмәтле дуслар. Миләүшә Закирова 18 яшь. Ул инде Миләүшәнең инде кем икәнен без шулай ук беләбез, җырларын яратабыз һәм инде шулай гали бүгенге концертыбызда күрәчәкбез, сокланачакбыз һәм миңа калса бик тә көчле итеп әле алкышлар да бүләк итәчәкбез. Ул Миләүшә Закирова. Без алга таба дәвам итәбез. Кызыл көләмдә безнең Игътибар, Камил, Рамил, Марсель, Бәхетдин төркеме әти-әниләре белән. Аларга һәр вакыт яшел ут яна. Илназ Бак, Гүзәл Идрисова һәм аларның балалары Бәхетдин ансамбле. Аларны шулай ук сәламлыйбыз. Инде Багавиев Илназ, Камил Илназ улы 12 яшь, Казан шәһәре мэры стипендианты. Шулай ук Багавиев Рамил Илназ улы 9 яшь, спорт ярышлары җиңүчесе һәм Багавиев Марсель Илназ улы 7 яшь, Курай белән бик күп конкурслар лауреаты һәм Татар малае 2023 бәйгесенең гран-приясе. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич һәр барчагызга да. Изге Рамазан айлары белән беренче чиратта бик зур рәхмәт әйтәсе килә барыгызга да җыелып килүегезгә. Шулай ук рәхмәтне җиткерәсем килә шы матур балалар концерты, балалар бәйрәме оештыручыларга, аның проекты авторы Гөлназ Сафаровага рәхмәт әйтеп бер кул чабыйк әле. Һәм инде әйтергә кирәк шуны, Аллага шөкер, менә бүгенге шушы концертта, бүгенге тамашада катнашып, барча балалар да татарча сөйләшәләр, татарча җырлыйлар, гармоннарда, курайларда уйныйлар. Менә әгәр дә киләчәктә дә шушы рухта аларны тәрбияләсәк, безнең милләт яшәячәк. Зур рәхмәт. Татарстанның атказаган артистлары Илназ Бак, Гүзәл Идрисова һәм Бәхетдин ансамбле. Оңышлар телибез, бәхетләр телибез һәм инде көтәбез сезнең чыгышыгызны. Чираттагы катнашучылар Игътибар, Синкопа Kids төркеме. Аларны шулай каршы алабыз һәм алар җырчы Илвина белән безнең кызыл көләмебездән узалар. Хөрмәтле дуслар, алкышлар бүләк итик безнең катнашучыларыбызга. Менә берсеннән-берсе чибәр, матур мөлаим кызлар. Әле булар яшь модельләр дип әйтергә кирәк. Алар һәрберсе модель, һәрберсе бик матур итеп җырлый, бии, кыскасы бик тә талантлы балалар. Һәм берлектә алар Илвина белән бүгенге концертта шулай инде көтеп калабыз һәм Илвина, мөмкин булса бер-ике сүз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә инде ничә ел без сезнең белән шушындый матур чарада күрешәбез. Һәм шуннан да бүген балалар бәйрәме. Бу проект безнең балаларыбызга бик зур мөмкинлек бирә. Шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга һәм дә инде катнашучыларга. Сезгә яхшы кәеф телим. Зур рәхмәт. Сезгә уңышлар телибез әлбәттә. Илвина һәм Синкопа Kids вокаль ансамбле рәхим итегез сәхнә артына. Һәм инде сезгә уңышлар теләп калабыз чын күңелдән. Без алга таба дәвам итәбез. Хөрмәтле дуслар, иптәшләр, һәм чиратта безнең кызыл көләмдә бик талантлы балаларның берсе Милина Хайруллина. Аны шулай ук алкышлар белән каршы алабыз. Баллы Солянка проектының инде ул иң актив катнашучыларның берсе, бик матур итеп җырлый. Шулай ук инде Сәйлән конкурсының 5нче сезон фестивале җиңүчесе. Без чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба зурдан-зур җиңүләр булып кына торачак дип ышанып калабыз, инанып калабыз. Ул Милина Хайруллина. Әлбәттә алкышлар белән сәхнә артына озатабыз. Чиратта безнең чираттагы катнашучыбыз Таңсылу Җиһангәрәева. Шулай ук алкышлар белән каршы алабыз. Әтисе Булат Бәйрәмов белән кызыл көләмдә көчле итеп алкышлар бүләк итәбез. Булатка, кызына һәм инде Таңсылуны инде без радио, телевидениелар аркылы җырлары буенча шулай ук бик тә яхшы беләбез. Җырларын яратып тыңлыйбыз. Һәм инде бүгенге концертта да кайсы җыры белән чыгыш ясар икән, без инде бераздан белербез, ачыклык кертербез. Булат Бәйрәмов, Таңсылу Җиһангәрәева. Хәерле кич,
Достар, мин әтиәнем белән бер сәхнәдә басып торуыма, җырлавыма бик шатмын. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт үзеңә, Таңсылу. Рәхмәт, Була зур рәхмәт сезгә уңышлар теләп калабыз. Чиратта без дәвам итәбез. Кызыл келәмебезне чиратта Мөслим Асаев. Шулай ук алкышлар белән каршылый хөрмәтле дуслар. Рөстәм Асаевның улы Мөслимгә безнең 14 яшь күп кенә конкурслар лауреаты, созвездие йолдызлык гитара буенча күп кенә лауреат булган егет һәм инде бик тә матур тавышлы, бик тә моңлы җырчы егет. Шулай бүгенге концертта без аны көтәбез. Әлегә бүләклибез безнең инде бүләкләр әзер. Зур рәхмәт, Мөслим. Дәвам итәбез. Алга таба чиратта Камелия Галимова. Аны шулай ук чакырабыз безнең кызыл келәмебезгә. Һәм кем белән икән ул? Хәзер беләбез. Әнисе җырчы Линара Батталова белән бергә алар безнең кызыл келәмнән атлап баралар. Шулай ук инде бүгенге концертыбызның актив катнашучылары һәм инде сезгә безнең иганәчеләребездән шундый истәлекле бүләкләр тапшырабыз. Линара, рәхим ит. Хәерле кич. Без инде әлбәттә бик шат. Безнең кызыбыз шулай менә сәхнә артында концертларда үсеп тә җиткән. Бу безнең 3нче тапкыр катнашуыбыз. Барыгызга да исәнлек, саулык һәм инде бер-берегезнең кадерен белеп яшәгез. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Теләкләрен үзеңә меңгә белән әйләнеп кайтсын, үзегезгә меңгә белән әйләнеп кайтсын. Без сезне котлыйбыз, тәбриклибез һәм сәхнә артына салып калабыз. Һәм дәвам итәбез алга таба. Казан балалар филармониясе ансамбле безнең кызыл келәмдә җитәкчеләре Гөлназ Гафурова белән берлектә бик тә матур милли костюмнардан безнең әлеге ансамбльнең катнашучылары инде шулай ук радио телевидениедан ишетеп, күреп беләбез без әлеге талантлы балаларны. Чын күңелдән сезгә бүләкләрегезне тапшырабыз. Без инде әлбәттә беләбез аларның матур клиплары чыгып тора, клиплары дөнья күреп тора. Аларны карыйбыз, сокланабыз һәм инде алга таба шулай ук зурдан зур уңышлар телибез. Зур рәхмәт сезгә менә шундый матур чыгышларыгыз, матур иҗатыгыз өчен. Зур рәхмәт балалар. Рәхим итегез. Сәхнә артына без дәвам итәбез алга таба. Рәхмәт сезгә. Чиратта безнең кызыл келәмебездә Наилә Славина. Без аны сәламлибез һәм ул җырчы Ришат Фазлый Әхмәтов белән кызыл келәмнән узып бара. Шулай инде шәп кенә номер булырга охшап тора бүгенге бәйрәмдә. Наилә Славина һәм Ришат Фазлый Әхмәтов. Наилә Славинаны инде без барыбыз да беләбез, җырларында тыңлыйбыз, клипларында карыйбыз һәм инде хит парадларда тавышлар да бирәбез әле. Шулай ук Ришат абысына да зур рәхмәтләр. Әлбәттә бүгенге концертта уңышлар теләп калабыз. Бик тә көчле номер әзерләгәннәр алар, шулай бит. Шуңа күрә зур рәхмәт сезгә. Сезне инде шушы бүләкләрегез белән сәхнә артына әлегә азатып торабыз. Күрәсезме, тамашачы сезне җибәрәскә. Әйтәгез менә моннан. Наилә, менә моннан китсәгез, бик тә шәп була. Чиратта, безнең чиратта Венера һәм Рамазан Фасыйховлар, аларны шулай көчле алкышлар белән каршы алабыз. Алар үзләре генә түгел, әтиләре җырчы Раяз Фасыйхов белән кызыл келәмнән узып баралар. Шундый иҗади гаилә. Без инде аларны Бал Сәләнге проектының беренче көннәреннән үк беләбез. Менә инде хәзер буйга җиткән балалар һәм инде Раяз үзе. Без инде сезгә зур рәхмәтләр әйтәбез. Бүгенге бәйрәмдә уңышлар теләп калабыз өчен күңелдән, иганәчеләребездән, партнерларыбыздан бүләкләрне сезгә тапшырабыз. Һәм инде уңышлар телибез. Уңышлар телибез өчен күңелдән, рәхим итегез. Сәхнә артына инде балалы премия да әйдә Рамазан балалы премияның сынын да шулай гale тапшырабыз. Хөрмәтле дуслар, инде без дәвам итәбез алга таба һәм чиратта безнең чиратта Tüzelity Team бию төркеме менә шундый матур эшләпәләре белән текә кәттә егет кызлар чыгып баралар. Аларны шулай ук әйтәгез әле көчлерәк алкышлар белән сәламлик. Чөнки алар шулай ук инде бүгенге бәйрәмебезне ямьләндереп җибәрүче, үзенә күрә бер шәп төркем дип әйтергә кирәк. Менә шундый матур эшләпәләре белән, үзләренең шәп текә биюләре белән 2020 елда оештырылган бию мәктәбе шулай ук Рәсәй күләмендә бәйгеләр җиңүчеләре. Казан шәһәре оештырган чараларда актив катнашучы төркемгә көчле итеп алкышлар бүләк итик. Зур рәхмәт. Һәм егет кызлар сезне сәхнә артына анда сезне көтеп торалар. Рәхим итегез менә моннан. Зур рәхмәт сезгә. Чираттагы катнашучыларыбызны каршы алыйк. Алар инде безнең кунаклар булып санала. Шуңа күрә Little Stars төркеме безнең пирамида сәхнәсендә. Little Stars төркеме җитәкчеләре Гөлнар Зарипова белән бергә киләләр. Алар безнең, без инде аларга көчле алкышлар бүләк итәбез. Менә шундый матур
егет кызлар үзләренең матур күлмәкләре белән алар инде Башкортстаннан килгән төркем, алар Нефтекама шәһәренең данын яклыйлар. Рамина Талипова, Ясмина Габидуллина, Амир Ихсанов, Самира Низамова, Камиля Гафарова, Данияр Гафаров, Сафира Сахабиева, Саид Сахабиев һәм Тимур Гәрәев. Менә алар барысы да безнең сәхнәдә басып торалар. Аларны алкышлар белән әлбәттә каршылыйбыз. Алкышлар белән әле сәхнә артына да җибәрәчәкбез. Һәм инде үзләренә хәзер истәлекле матур бүләкләр дә тапшырабыз. Истәлеккә фото әлбәттә. Һәр вакыттагыча истәлеккә фото. Һәм инде Гөлнар ханым, рәхим итегез сәхнә артына. Рәхим итегез, сезгә инде әзерләнергә кирәк дип. Чираттагы катнашучыларыбыз, аларны шулай бик тә көчле алкышлар белән каршы алыйк. Алар Әминә һәм Мәдинә Расуловалар. Шулай инде безнең проектның актив катнашучылары спорт һәм җыр яратучы апа-сеңел фигурлы шоу буенча беренче спорт разрядына ия булган алар безнең җырлау гына түгел әле спортсмен кызлар да менә шундый күп кырлы талант, күп кырлы сәләт ияләре алар. Һәм инде чын күңелдән аларны котлыйбыз. Бүгенге концертта көтеп калабыз. Әминә, Мәдинә, рәхим итегез сәхнә артына. Инде хөрмәтле дуслар, безнең барлык катнашучыларга әйтәгез әле тагын бер көчле итеп алкышлар бүләк итеп аларга көч, дәрт истик әле.
Тапқаннар йоклар вақыт. Уянығыз! Қазан бию ансамблі! Күшіл алғышлар! Тағын бір қат қайырлы кеш, құрмәлі достар, құрмәлі балалар, алардың әти-әнилері, әби бабайлары, опа опайлары! Инде янәдән 11-нче ел рәттән әлеге зур пирамида сәхнәсендә балалы премия концерты уза. Балалы. Бу инде нәрсә дигән аңлата? Димәк, минем янәшәмә балалар җитми дигән сүз. Шуңа күрә хәзер исә сезнең алкышларыгыз астында сәхнәгә минем коллегаларымны чакырыйк әле. Алкышлар бүләк итәбез әлбәттә. Хоп, хоп. Хәерле кич барыгызга да. Сәлам дуслар, исәнмесез? Без сезне чын күңелдән, кайна йөрәктән, зур сәхнәдән сәламлыйбыз. Инде дөрестән дә балалы Солянка ул уникаль, ул гаилә проекты биредә танылган җырчылар үзләренең балалары белән, шулай ук талантлы балалар белән әлеге сәхнәдә чыгыш ясаячак. Шуңа күрә бүген инде безне шәп энергия, яхшы кайф һәм икеләтә матур кич көтә дигән сүз. Һәм бик күп җырчылар көтә. Рәфис абый Калимуллин инде сәхнәгә чыгам дип 2 сәгать көтә. Көттермик, тизрәк башта үзен чакырыйк. Анан кызы да килеп кушылыр. Каршы алыгыз, сәхнәдә Рәфис Калимуллин. Яшермәсен миннән сөю хисе, аш син миңа күңелле теләген. Җаным аша сизәм, җир күкләрне гизәм, син дип тибә ярсып йөрәгем. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм. Сәрен аша синең серле күзләрең. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм. Сәрен аша синең серле күзләрең. Хәерле кич Казан! Яшермәсен миннән сагыр сары, кише җаным өртеп таратыйм. Ни әйтәсең тыңлап, хәлләреңне аңлап, кочагыма алып яратыйм. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм. Сәрен аша синең серле күзләрең. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм. Сәрен аша синең серле күзләрең. Яшермәсен миннән якты уйларыңны, хыялларың сөйлә тарсынымый. Сөю тозаклары, бәхет язаклары, яшерен ашкыш белән ачылмый. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм. Сәрен аша синең серле күзләрең. Яшермәсен миннән назларыңны, яшермәсен миннән татлы сүзләрен. Әйтмәсәң дә беләм, карашыңнан күрәм.
Seren aşasının sırrı güzellerin Seren aşasının sırrı güzellerin Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, hayırlı kеш, muhterem kardeşler. Mene bitinde birinci tapkır ile şu sahnede, sahnede birinci tugul, birinci tapkır konsertini min oşup jiberem. Allah'a şükür. Sizni barığınıza da katlayayım. İzgi Ramazan ayı bilen, matur izgi ayıbız kirip kelip bara. Haminde her birinizge oңышlar tileyim. Kelesi jırda barığınızga da bolgan tilekler yazılgan. Инде хәзер минем сәхнәгә кызым чыгар. Беренче тапкыр зур сәхнәдә чыгыш ясый. Анарга инде таяныш булып, анарга инде алгыштап торган магыз. Сезнең каршыгызда матур гырләп яша дигән җыр белән Калимуллина Камила каршы алып келә. Min aytам bizga tomoshachilar qo'l chavirlarmikan? Bu tilaklar sizga muhtaram tomoshachilar. Yazlar bilan yasharlar ko'ngil gillar. Şunda yakın nurlu yüzlerin Bəxtli bul uzak yaşa sağlığın bulsun Başı sağı şu gönüller ütkende kalsın İsenlik dilim, sağlık dilim Köngül tınışlığı bulsun Bəxtli bulunuz, isen sağ bulunuz Kiler kuresin mene Miratem çeşitlerini de benimki alıp koya başladı. Nefis hem Kamile Kalimulina.
Ой, рәхмәт. Әйтеп кенә китим әле 3 яшьтән бирле бергә менә 10 яшенә хәтле икәү бергә килеп җиттеләр. Иң якын подружкасы. Игълан итеп китим әле. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Кызым. Рафис һәм Камилә Калимуллиннар. Алкышлар бүләк итәбез аларга. Хоп. Һәм уңышлар телибез. Камиләгә 10 яшь һәм ул күршаклар коллекцияле икән. Аның өендә 100дән артык күршак бар ди. Бөтен бүлмәсе алсу төсләргә бизәлгән ди. Әле тагын ул йомшак уенчыклар һәм чәчәкләр ярата ди. О, нинди ужас. Ужас, бөтен бүлмәне тимер машиналар, леголар белән, робот белән тутыру менә бу чын ужас. Юк, дуслар, менә чираттагы балага 30 яшь. Менә бу чын ужас. 30 яшенә җиткән һаман бала. Эх, балалар, без инде әтиян өчен һәр вакыт бала булып калабыз. 30да да, 40та да, әле озаграк та бала булып торсак иде. Ә чираттагы балага дөрестән дә 30 яшь, һәм инде әйтеп китергә кирәк, аның әтисе Зөфәр Билалов, әнисе Зәйнәп Фәрхетдинова. Әле ул бала күптән түгел генә өйрәнде. Чын күңелдән котлыйбыз. Һәм аңа һәм алар бик тиздән үзләре әти-әни булырлар. Бүген Акбулат әтисе Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов белән җырлаячак. Сәхнәдә Акбулат һәм Зөфәр Билалов. Каршы алабыз. Türevegine basa iken yürekni Nikler iken ağlamıyız birbirine kirekni Sızılay yürek üzüle Krem gımer gözüne Ağır süzüler aytilgendir Nişik Sızılay yürek üzüle Krem gımer gözüne Ağır süzüler aytilgendir Nişik varayım yüzüne Ağaç işme şırtırıp Mina eli sin kirek Yalğız kalgan günlerimde Sine ezilip bitirek Sızlay yürek üzüle Krem gönür kızına Ağır sözler eytilgendir Nişik arayım yüzüne Sızlay yürek üzüle Krem gönür kızına Ağır sözler eytilgendir Nişik arayım yüzüne Sağışlarını basar için Özlim kirekli sözler Senin gitken yollarına Qaraylar minin güzler Sızılay yürek gözüne Krem gımer gözüne Ağır sözler eytilgendir Nişik varayım yüzüne Sızılay yürek gözüne Krem gımer gözüne Ağır sözler eytilgendir Nişik varayım yüzüne
Акбулат. Акбулат. Бек зур рахмет. Акбулат. Үземнең улым. Үземнең малай. Шаганмы? Чәчләребез дә бер төсле. Әзрәк Зәйнәпнеке дә бар. Рәхмәт, хәерле кичләр. Шулай итеп мине дә чыгардылар бит әле сәхнәгә. Бәлкем бүтән чыкмам да дигәнем инде. Булат белән җырларга булдым. Рәхмәт, матур итеп каршы алганыгыз өчен. Әлбәттә, инде ул сәхнәдә узак еллар җырлаган нормаль кеше сәхнәсез яши дә алмый торгандыр. Шуңа күрә кай вакыт чыкканлармы инде мин. Менә әйткәнем дә бар. Мин шул кай вакыт җыр арбасыннан чыгып калам да, әзрәк шунда булган-булмаган эшләрне эшлим дә, аннан йөгереп барып тагын утырам шул җыр арбасына. Шуңа күрә төрлечә була. Исәнлек, саулык булсын. Дөньяларыбыз имин булсын. Иң мөһиме шушы нинди генә күңел халәте булмасын, җыр моңнардан аерылмагыз. Кошылар китә ерак җирләргә. Шалбар булып кошылар китә. Тирәкләре яшел илләргә. Тирәкләре яшел илләргә. Беләм җиңел түгел, киткәнем бар туган җирләрдән. Беләм инде, беләм җиңел түгел, киткәнем бар туган җирләрдән, туган җирләрдән. Сау була шу күзләрендә, көзге җилләр кочак иңнәрдән. Беләм инде, беләм җиңел түгел, киткәнем бар туган җирләрдән. Киткәнем бар туган Кошыларда бит кабат тумый якты дөньяга. Канатлы кош нишләп кайтмый калсын туган җиргә, туган ягы. Туган җиргә, туган ягы.
Көчлі алқышлар Татарстан Республикасының халық артисті Зөфәр Билалов. Зөфәр Билалов. Зөфәр абай, зор рахмет. Зор рахмет. Инде, хөрмәтле дуслар, иптәшләр, менә әйткәнебезчә 11нче ел рәттән инде Балы Солянка премиясе уза. Һәм инде әйтергә кирәк, шушы вакыт аралыгында күпме генә үзгәрешләр булды. Инде менә әгәр дә хәтерлисез икән, әле кайчан гына шушы сәхнәдә үзенең әнисе Гүзәл Уразова белән җырлаган җырчы кыз Эллари инде үсеп җитеп, хәзер әти әнисе белән зур гастроль турларында чыгыш ясап йөри. Балы Солянканы иң беренче елларында ук алып барган кызчык Илүсә инде үсеп җитеп, хәзер Галиәскәр Камал театрында актриса. Вакыт бик тиз уза, бик тиз. Хәтерлисезме? Теге елны Эльвинаның бер генә баласы бар иде, Раяна. Һәм ул Балы Солянкада җырлады. Бу ел инде Эльвинаның 9 баласы бар. Әйе, 9 баласы бар дим. Эльвинаның 9 баласы вакыт, конечно, тиз уза. Но Сәфинә, син дөрес сөйлисеңме? Аны хәтле тиз түгелдер инде. Әйе, 9 баласы бар дим. Адилә, Султана, Амелия, һәм тагын бер Амелия, һәм тагын бер Амелия. Сара, Эмилия, Диана һәм тагын бер Эмилия. Бу бит Синкопа Kids вокаль ансамбле. Менә безнең Алисә бар, ну-ка? Алисә, кемнәр ул Синкопа Kids? Синкопа Kids вокаль төркеме Россия, Татарстан күләмендәге һәм халыкара бәйгеләрнең күп санлы лауреатлары, җиңүчеләре. Бу төркемдәге кызлар барысы да бик төрле, ләкин аларны барысында җырга мәхәббәт берләштерә. Алар фортепианода уйный, бии, чит телләрне өйрәнә һәм хәтта модель булып эшли. Синкопа Kids ансамбленә көчле алкышлар бирик әле, хөрмәтле дуслар, һәм алар бүген җырчы Эльвина белән чыгыш ясаячак. Әйдәгез аларны каршы алыйк. Сәхнәдә Синкопа Kids вокаль ансамбле һәм Эльвина. Алкышлар! Yakın aydınlıqraq oranı Yaşav rahat qadirlərin bilir Yaratıp yaşık biz dünyanı Salam, Simada. Salam, Simada Birgə bulsun ələ uyabız Salam, Simada. Salam, Simada Quşul eydə birgə jırıybız Darada olsam күңел bulutlarım Diye kalsa eğer yarınıma Her koysağız kabul edip alsın Can жылымны yürek selamı Salam, Simada. Salam, Simada Birgə bulsun ələ uyabız Salam, Simada. Salam, Simada Quşul eydə birgə jırıybız Salam, Simada. Salam, Simada. Birgə bulsun ələ uyabız Salam,
Devam ite. Alkışlar bilen Sinkopa Kids. Baka kızlar. Baka kızlar. Oh, benim buketini de birer salıp gitse. Rahmet büyük zor. Hayırlı kış, hürmetli tamaşaçılar. Ne diyecek, keyifler küterildi mi? Ey motor bitinde, ey bit. Bağlarga qara özü bir sıklandırgıç. Men aytam, kelgen tağın bir жерni jırlayım da, ey bit. Şulay bit. Sizin için. Gitme. Eyde güzel bir gülüp kungullar oşiğalı. Beyram bit bugün. Mehabetten koşun kitip baram, yalqınında korkam yanudam. Kişi yarın suyu günah bidul, bikte korkam aşık buludan. Birgele gitme diye bekmez ilhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Gitme diye bekmez imhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Mehabetten kaşın kitip baram, ağır sular köngel yıladı. Sevimnin bəxit mizgilleri zatıp kaldı yine yuvadı. Balkon gitme diye bekmez imhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Gitme diye bekmez imhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Gitme diye bekmez imhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Gitme diye bekmez imhar, karşı çıkma benim yoluma. Mehabetlin yağmurun yağdırma, nazga susap durgan canıma. Elvira. Rahmet! Beyramlar bilen sizni. Elvina! Demek Elvina'nın bir güne bolası bulup çıktı. Rayana. Teyindi. Jirşe Firuze Hanım'ın da bir kızı var.
София. Yok, Jerşe Firuze apağızның 3 balası. Ең ұлысы Самат, аңа 18 яш, ул Мәскәүдә укый. Уртанчылары Сәйдә, аңа 14 яш. Һәм иде иң кечкенәләре София, аңа 8 яш. Һәм ул бүген әнисе белән шушы сәхнәдә җырлаячак. Туктале Байбол атабый. Безнең бит Алисә бар. Ул таныштырсын. Әйдәле, әйдә. Алисә. Кем ул? София. Так. Кем микән? София Насыбуллина, 8 яшь, Рингстар бәйгесе катнашучысы. София татар, рус, инглиз телләре белән беррәттән Кытай телендә белә. Рәсем ясарга, кул эшләнмәләре ясарга ярата. Җәйге каникулларын авылда үткәрә. Шулай ук Софиягә тагын бер алкышлар бүләк итик әле, хөрмәтле дуслар. Талантлы кызчык һәм аның әнисен сәхнәгә чакырыйк. Ну, Ильяс, әйдә, тәкъдим ит, игълан ит. Бавау сәләнке сәхнәсендә Фирүзә һәм София каршы алыгыз. Хәерле кич. Исеңдәме иркәм әле кайчан көтәйдек очрашуны. Елмаюың синең көләш йөзең йөрәгемне яулады. Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Исендәме икән су буйлары, без санаган йолдызлар. Сихрлы кичләр мәңгелеккә күңелемдә калырлар. Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Everybody come on, let's get down. Are you ready? Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Ушак ягыйк әле, ушак ягыйк, мәхәббәттән янә исерик. Ушак ялкынында дөрләп янган яшьлекләрне искә төшерик. Kızım Safiye.
Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бик зур рәхмәт сезгә безне шулай җылы каршы алганыгыз өчен. Инде сезгә үземнең тагын бер җырымны бүләк итәсем килә. Улыма багышлап язган җыр, ул инде читтә, аны сагынып язган җырым. Ак юллар сиңа балам. Aslan, minем проблемам бар бит әле. Нинди? Миңа класстан бер кыз эшей. Мин инде аны инә 5 тапкыр озатып куйган идем. 7-8 тапкыр аның портфелен күтәреп биргән идем. 2 тапкыр мороженое алып бирдем. Һәм 1 тапкыр аның өчен өй эшен эшләдем. Ничек уйлыйсың? Мин инде аны үбә аламмы? Юк, Ильяс, син аның өчен булай да бик күп нәрсә эшләгәнсең. У миңа эш икәнен ничек әйтергәсең? Син бу турыда Рөстәм белән сорап кар әле. Аның тәҗрибәсе зур. Эстрадада мәхәббәт турында бик күп җырлаган җырчы. Белми калмас. Ильяс, тукта. Алай чакырмалар бит инде. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Каршы алыгыз. Имра Җәлилова Sizlere Rezar Murtazen icad etken ki Janımda yaz bulup kalalı Bir yarısı eyledi canımlı
Uyar suda uzan güçlere Nice yıl yaşap da suyunu Bilmegen iken bit bu yere Utqa sal, suğa sal silmini Üzüngde bir dürlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur olalı Utqa sal, suğa sal silmini Üzüngde bir dürlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur olalı Boşların eğlensin suyuda Sen beni bəxtli itəli Yanımda kalmasan kalmasın Yandırıp bulsa da bu deli Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngde bir dürlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur alalı Sen beni yaşattın Dilemim yarsının tınganı Görmesen min seni dünyada Yaratmı gidesi bulganlı Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngde bir dürlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulup alalı Utqa sal, suğa sal sen beni Üzüngde bir dürlep yanalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur alalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur alalı Üzülme bulmazsan bulmazsın Yanımda yaz bulur alalı Hayırlı iş, hürmetli maşalar, hayırlı iş, hürmetli atiyaniler, bana büyük motor. Konsertte koradım özümde, әлі özümden шығыш жасаларға бір-екі номер қалаған ашында сахнатына шығып әзірленdim. Büyük motor konserт бара, рахмет келген үшін, рахмет шошындай motor konsertini ұйыштырған кішілерге зор рахметімді айтасы келе. Енді өзімнің ғойледегі бүгінгі күнде Qozon шаһарында яшапшы ғойле Selinleri şakıram, xotınımны şakırası kele Lütfiye Musina hem kızımız Milevşa Zakirova'nı şakırabız. Bir gelip jırlayız. Kileli yanıma kileli Min bittik sineke kureli Ömrümü yar edip sayladım Dik senin hakkında uyladım Ballarım ballana ballana Ballarım ballana ballana Eğer desin bulsam yanımda Eğer desin bulsam yanımda Ballarım ballana ballana Ballarım ballana ballana Eğer desin bulsam yanımda Eğer desin bulsam yanımda Ümidim sineli Muğlanam sağıştan kureli Dilmini bəxtli iderge Dileli yanıma dileli Kolların kollana kollana Kolların kollana kollana Eğer desin bulsam
sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Oyra Zakirov, Saud Arabistan'dan selamlıyorsunuz saksafonda. Ol bizim bilen birge. Kollarım hollana hollana, Ballarım ballana ballana, eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. kollarım hollana hollana, Ballarım ballana ballana, eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Miloša Zakirova, Lucija Musina. Köşlü alkışlar, talantlı gayle Rüstem Zakirov, Lucia Musina hem Milevşe Zakirova. Alkışlarımızın şöyle hürmetli dostlar. Әлеге талантлы гаиләгә Миләүшә инде ул Созвездие йолдызлык фестивале лауреаты, Казан шәһәре мэры стипендиаты, шулай ук Россиянең киләчәге премиясына ия кыз. Тагын бер кат көчле алкышларыбызны бүләк итик әле. Шулай ук концертыбызның шушы урында безнең иганәчеләргә, спонсорларга зур рәхмәтләребезне әйтәсе килә. Безнең балалар белән шулай бит. Шуңа күрә хәзер зинһар өчен игътибарларны экраннарга юнәлтик әле. Uyushturuvchi Bars Media компаниялар төркеме, генераль партнер Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмар вакыт белән сыналган савыт-саба. Рәсми партнер Яхын ювелир салоннары шелтәре традицияләрне саклый һәм хыялларны тормышка ашыра. Яхын һәр вакыт янәшәдә. Партнерлар Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты. Татарстанда беренче көннәреннән үк сертификатланган бердән-бер балалар азыгы җитештерүче. Каләм Канц, канцелярия һәм көнкүреш товарлары. Остров Сокровищ нәниләр өчен зур уен мәйданы, күңел ачу, күп кызыклы уеннар, тәҗрибәле аниматорлар. Тагын бер кат алкышлар бүләк итик, хөрмәтле дуслар. Шулай ук игътибарларны экраннардан әлегә алмыйча торыйк. Ни өчен дигәндә, чираттагы катнашучыларыбыз безнең Little Stars төркеме, алар турында мәгълүмат шулай ук экраннарда. Little Stars вокаль төркеме. Башкортстаннан килгән төркем. Алар Нефтекама шәһәренең данын яклый. Инде 3 елдан артык иҗат белән шөгыльләнә. Россия, Башкортстан, Татарстан күләмендәге һәм халыкара вокаль бәйгеләрдә актив катнашып, призлы урыннар ала килә. Үзләре җырлар иҗат итә, клиплар төшерә. Алар төркемдә барысы да дус, бергә бәйрәмнәр оештырырга ярата. Һәм алар бүген танылган җырчы егет белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячаклар. Так, кем малайны игълан итәчәк? Мин тәҗрибәлерәк. Мин биегрәк, мин матуррак, Мин сөкүнерәк. мин белемлерәк, мин дәртлерәк. Мин үҗәт. Мин хәзрәт. Так, булды инде. Сәхнәдә Little Stars төркеме һәм Иршат Сафи. Алкышлар белән каршы алабыз. Hayırlı kış Kazan. Esselamu aleyküm. Keyifleriniz nişek? Esin yaşlık, güzel yaşlık emedi. Birgelem. Jırlarıma, uşak jırlıyma. Ben sınavdan tırgan, tırmışımına. Bu dünyadan hiç de duymayayım. Merhaba aramızda bir gelen. Oftan bir yıllar ötkenige Yeşil soluy bir kanına takıldığını Kıyaşlı günleri kütkünde Dostlar, tuğanlar, keyifleriniz işe.
әйтә дустым. Гомер үтәлсен. Эх, менә шулай. Офтан бибе яллар үткәнгә. Ай, молодцы. Яшим сулый бихамда бәхетләргә. Кояшлы көннәрем көткәндә. Менә монда күбрәк алкышлар кирәк җәмәгать. Шушы талантлы булдырган кызларга, егетләргә, эх, молодцы. Şeyler ötüp güzler kilseler de Yaşlık yazlarında kolaman Yazmış jilerine mini yarıp Kile çıktı adalap baraman Xabarımızda birgələm. Менә нинди кеше алкышларыбыз әйме. Менә бу бары тик сезнең өчен. Ай, балаларым үсеп тә бетте бит инде, субханалла. Рәхмәт. Әйдә балалар, башы игәле. 1-2 зур рәхмәт әйтеп, сезгә зур рәхмәт. Нести поклон менә. Әйдәгез Аллага тапшырып. Ой, булдырганнар, субханалла, күзләр тимәсен. Җәмәгать ничек соң без булдырдыкмы? Ай, тырыштык инде әйме? Бу җырда миңа гомумән дә рәхәт булды. Бер дә җырламадым ала җаным. Тик балалар белән рәхәтләнеп биеп кенә йөрдем. Рәхмәт аларга, һәрберсенең әтисенә, әнисенә зур рәхмәтемне ясыйм килә. Менә алар безне әлбәттә сөендерәләр, шатландыралар. Менә үзләренең шушындый безнең туган телебезне, татар телебез белән рәхәтләнеп, сәхнәгә чыгып җырлаулары безне әлбәттә сөендерә. Зур молодцы. Алкышларыбызны тагын бер иеп бүләк итик әле. Достар, чыккан мин тагын бер үземнең җырымны бүләк итсәм, каршы килмисез бит нәйме? Бер достарга дигән әйбәт җырым бар. Шушы җырымны сезгә ихлас күңелдән багышлыйм әле. Достарыгыз күп булсын. Достарыгызның кадерләрен белеп яшәгез әле. Бу тормышта достар булса, яшәүе әлбәттә бик җиңел. Ә бу җырым бары тик сезнең өчен. Достар, бер көч иттереп, бер кайф бирегез әле. Казан кайфлар ничек? Менә шулай барыбызда бергәләп рәхәтләнеп ял итик әле. Күңел тулыгач була икән, җырлыйсы килгән чагым. Тормышының авыр чагында еллыйсы килгән чагым. Дуслар бергә гөрләтеп яшәгәле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтик әле. Дуслар бергә гөрләтеп яшәгәле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтик әле.
Яшәгәндә дөнья төкәрәк икән. Кайгы хәсрәтләр килмәсен, үтсеннәр урап шиттән. Дуслар, дуслар бергә гөрләтеп яшәгәнләр. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтигәнле. Дуслар, дуслар бергә гөрләтеп яшәгәнләр. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтигәнле. Шын дуслар булып яшәгәнле. Әмінә бұл күшпен жыл алқышларымызны өзімізге бір үйіп бүләк етсек, тағында бәйрем матуррақ болары ержамағат. Балкон бізді көрәсіз ме? Зор рахмет. Бірге шатның қадірләрін біліп яшігі дұсыларын. Ömer ütsə də sündürmük Yaşlıkның uşaqların Duslar, duslar Birgə Gürlətib yaşayğalı Hürməni duslar toğanlar Ayda gəzələ barımızda qaldıraq edib Birgələm sılap qarıyğalı Duslar, duslar Birgə Gürlətib yaşayğalı Durmuş avırlıqların Biz birgələm Birden bulayım. Pazar, kilgan kuraqlarımız. Zor, rahmet. İrşad Safi. İlşadның әлі бір баласы да юк. Шуңа күрә хөкүмәт аңа бер тиен дә акча бирмәгән. Менә безнең гаиләбез бай. Ислам абый тугач, хөкүмәт 680 мең сум акча бирде. Апам тугач плюс 200 мең сум. Мин тугач тагын 200 мең сум. Бездә дә шулай 3 бала, итаво 1 миллион 80 мең акча. Бездә 2 бала, итого 1 миллион 880 мең сум акча. Туктале, ничә алайсың? Менә кара. Мин тугач, әти-әнигә хөкүмәт 680 сум бирде. Аннан соң энем тугач тагын 200 мең. Аннан әби белән бабай бүтән бала карар хәлебез юк дип, хөкүмәт әти-әнигә 200 мең урынына 1 миллион бирде. Шулай итеп 1 миллион 880 сум мең акча. Синең бай димәк. Алдагы гаиләдә дә гаилә бюджеты 1 миллион 80 мең сум. Ильяс белән миндәгечә. Лейсан Гымаева һәм Булат Бәйрәмов гаиләсендә 3 кыз. Һәм бүген аларның олы кызы Таңсылу әнисе белән бер сәхнәдә җырлаячак. Татарстанның атказанган артисты Лейсан Гымаева һәм Таңсылу. Каршы алыгыз. Хәерле кич исәннәребез. Бәхет ул җай көзләрдә, җилләренең изүлләре, язлары белән
Зур рәхмәт. Ләйсән, Гыймаева һәм Олы кызыбыз Таңсылу. Ягымлы карашларыгызга, кызым Таңсылу. Өр-яңа җыр алып килдек бит, ничек соң? Ошадымы? Рәхмәт бизер, рәхмәт. Бәхет ул дип аталган өр-яңа җырыбыз яңгырады. Бар кызым. Әйе, кызым. Ярый. 10 ел элек менә мондый гына кызчык Таңсылу инде чыгыш ясаган әлеге бала Солянкада. 10 ел эчендә бер тапкырда мин бер кызым белән дә җырламадым җыр. Нәрсә аңлатадыр инде бу белмим. Элгереп җитмәгәнме икәнмен инде белмим ансы. Но шулай да бүген компенсация буларак әйдә минем белән булса да җырла дип мине алып чыктылар. Рәхмәт. Шулай булгач, Сезгә инде һәрберегезгә яхшы кәефләр теләп, алдагы җырыбызны тәкъдим итәбез. Рәхәт яшәргә дөньяда дигән девиз белән яшибез. Әйдә. Ничек соң кәефләр, яхшымы булай барыгызның да? Бер килеш. Яхшы. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, җиңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп яшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Әйдәгез әле бер-беребезгә яхшы кәеф теләп. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Шушы 3 көнлек дөньяның кадерен белеп, балалар игелегендә, шатлыкта, бәхеттә яшәргә язсам сезгә. Амин. Бик зур рәхмәт. Көчле алкышлар Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов. Моны хәтта кул шапкач. Ләйсән Гимаева, Булат Байрамов. Балалы Солянка концертында зур рәхмәт алкышлар белән озатып калабыз. Инде менә беләсезме, менә сезнең ничектер име? Менә минем Ләйсән Булат диюгә шундук теге Кукмара табалары күз алдына килә. Менә аларның гаиләсендә табалар Ләйсәннең кулында. Бик беләсегез килсә. Сафина, беләсеңме шуны? Ул аның белән нишли, беләсеңме аның табалар белән? Ул табаларда тәмле ризыклар пешерә диясең киләме? Әйе. Ул Кукмара табалары белән Булат абыйны тәрбияли дә диләр. Эй, балалар, ну-ка, булды. Еракка кирип киттегез ату. Так, игътибар белән тыңлагыз. Кукмар металл савыт саба заводы акционерлык җәмгыяте балалы Солянка концертының генераль партнеры Кукмара вакыт белән сыналган савыт саба көчле итеп алкышлар бүләк итик әле хөрмәтле дуслар. Әйе, зур рәхмәт.
Инде ел сайын бала солянка концерты, инде үзенең җырчылар үзләренең балаларыннан тыш шулай геле концертыбызда Татарстанның иң талантлы балалары да чыгыш ясый. Бик беләсегез килсә. Милина Хайруллина исем фамилиясе ел сайын концертка килүчеләргә яхшы таныш. Ә менә беренче тапкыр килүчеләрнең игътибарын минем экранга юнәлтәсем килә. Алиса, әйт әле, кем ул Милина? Милина Хайруллина, 11 яшь, Сейлән фестиваленең 5-нче сезон җиңүчесе, Россия, Татарстан күләмендәге һәм халыкара бәйгеләрнең күп санлы лауреаты, Идел татар башкорт җырлары бәйгесе җиңүчесе, балалар премиясендә 3 тапкыр лауреат исемен алган кыз. Милина фортепианода уйнарга, китаплар укырга ярата. Мәктәптә бары 5 билгеләрне генә укый. Ә бүген исә Милина Татарстан Республикасының халык артисты, яраткан җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова белән бергә җырлаячак. Шуңа күрә көчле алкышлар белән каршы алыйк.
матур тавышлы кыз белән җырлаганнан соң җырлап торасы да килмей. Ошадымы? Тавыш булгач, бар дисең инде әйме. Күз тимәсен, киләчәктә уңышлар теләп калам. Барлык бүген шушы матур концертта катнашкан барлык балага һәм әлбәттә киләчәк безгә, балаларыбызга, тормышыбызга бәхет кенә өстәсен. Кайгы хәсрәтләр урабызсын бу тормышта. Ансыз булмый, һәммә шулай да кимрәк булсын иде. Алар һәрбер кешенең гомерендә. Инде хөрмәтле дуслар, барыгызга да хәерле кичләр теләп, моңаерга урын калдырасым килми. Бүгенге концертны дәвам итеп, моңайма дигән җырымны җырлап калдырасым килә. Кабул итеп алыгыз. Музыкантыбыз Илнур Нургазизов. Яшәү җиңел булмый максат булмаса, кемдер бәхет теләп дуга кылмаса. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңлап тормыш тоташ сагыш түгеле. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңлап тормыш тоташ сагыш түгеле. Авырлык килгәндә бетсә йөрәгем, тормышка ашмаса хыял теләгем. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңлап тормыш тоташ сагыш түгеле. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңлап тормыш тоташ сагыш түгеле. Якының сызылатса бетсә йөрәгем, аңла син күңелем бу шик түгеле. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңла тормыш тоташ сагыш түгеле. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңла тормыш тоташ сагыш түгеле. Шулай бит. Моңайма, моңайма, моңайма күңелем, аңла тормыш тоташ сагыш түгеле. Илнур Нургазизов, айрым алкышлар. Афәрин. Балалы Салянкага афәрин. Татарстан Республикасының халық артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Рәхмәт Зәйнәп апа. Бәйрәм белән котлыйбыз әлбәттә чын күңелдән. Так, балалар, Ильяс, Сафина, Аслан килегез әле монда. Хәзер мин сезгә бер әкият сөйлим. Утырыгыз, утыр. Телефоныңны биреп тор лучше уйнап алырга. Аслан, так, тыңлагыз. Тыңлыйсызмы? Борын заманда, сез тумаган елларда, Казан арты Арча егетендә яшәүче, Арчада яшәүче бер сап-сары чәчле, түгәрәк йөзле бер принц, сап-сары чәчле, мөлаем, шибәр бер принцессага гашыйк булган. Аннары аларның бер сапсары улары туган, аннан икенче сапсары улары туган, аннан өченче сапсары улары туган. Һәм ул аңа аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне дип җырлаган, мәхәббәт аңлаткан. Ну, шадым әкият. Һәм бу үрнәк гаилә
бүген балалы солянка концертында җырлаячак. Жырлаячак, тик беләсезме, аңа хәтле, әле 8нче тапкыр инде балалы солянка концертында чыгыш ясаучы, 8нче ел рәттән күп кенә конкурслар лауреаты Камил Бак чыгыш ясар. Аннан соң инде әти-әниләре һәм инде күбегез зарыгып көткән Бәхетдин ансамбле да сәхнәгә чыгачак. Әлегә бергәләп көчле алкышлар белән каршы алыйк сәхнәдә Камил Бак! Алкышлар белән каршы алабыз.
Казан шәһәре мэры стипендиясе лауреаты Камил Бах. Теге мен әйтәм, тойларға гармонча керек болса, шалтыратыңыз. Пожалуйста. Нәрсә ничек кәйфләрегез? Армадыңыз әле? Юкмы? Ярар, тагын 1-2 сәгать түссәгез, кайтып китәбез аннары. Сез дә, без дә. Инде былай концерт ошыймы, юкмы? Но, это другое дело. Әйе. Рәхмәт. Инде без чиратта, инде гаиләбез белән хәзер шулай ук тагын бер шушы быел бит инде менә гаилә елы игълан ителде. Шулай бит шул форсаттан файдаланып, сезнең дә гаиләләргә, безнең дә гаиләләргә бер матур җыр, бер гимн сыманрак җыр иҗаттык, шуны сезгә тәкъдим итик әле. Гаиләм, җылы учагым. Ильяс Бахки, Эльза Шакова сүзләре. Гаиләм, җылы учагым. Ильяс Бах, Гүзәл Идрисова һәм Бәхетдин төркеме.
әйтіріп бір қаяқыл шапқаннары yok әлі. Сәфинә, қая кетесің бізнен? Ул күлмәген алыштырырга китте. Концертның икенче бүлегенә әзерләнә. Так, әйдә, біз де шәшіп керек. 15 минутлық тәнәфес. Мин кояшка елмаям, кояш миңа Мин җилләргә кул булгыйм, дәшәм уйнарга. Үзем дә үз көем, үз җырым минем. Әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур бала, балаша булсын. Гүлләр, чәчәк, отталар, ян биреп җиргә. Авыр булган эшләрдә җиңел ул бергә. Дуслар булса янәшә, яшәүе рәхәт. Әти, әни, туганнар, сезгә мең рәхмәт. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур бала, балаша булсын. Көчле алкышлар, хөрмәтле дуслар, Казан балалар филармониясе ансамбле. Бралар, берсеннән берсе матур. Инде кабаттан хәерле кич, пирамида. Концерттагы тәнәфесне аңлап бетермим мин. Кеше болай да ял итеп утыра, аннан тагын 15 минут тәнәфес. Кая ял итеп утырсын инде, Сәфинә? Бөтенесе диярлек телефонга төшерә. Һәр бер җырчы чыккач, күршесе белән фикер алыша. Киеме турында, җыры турында, кемнең баласы кемгә охшаган, әтисенәме, әнисенәме? Чынлап та кызык бит. Менә мәсәлән, Рөстәм Абый Асаевның кызы Гөлназ Асаева копия әтисенә охшаган. Аның бит әле кызы гына түгел, талантлы улы Мөслим дә бар. Ул да копия Рөстәм Абыймы? Менә хәзер белербез инде ансын копия микән, түгел микән. Инде хөрмәтле дуслар, Мөслимгә килгәндә ул инде күп кенә конкурслар лауреаты, Созвездие йолдызлык фестивале лауреаты, шулай ук инде гитарада бик матур уйный. Һәм бүген ул шушы сәхнәдә әтисе белән бергәләшеп җырлаячак. Шуңа күрә көчле алкышлар белән аларны каршы алыгыз сәхнәбез түрендә. Татарстан Республикасының халык артисты Рөстәм һәм Мөслим Асаевлар.
жырларға гармуна мұңылып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шуша қабат көмеле ақ шешекке гармуна мұңылып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шуша қабат көмеле ақ шешекке Аралаған гармоныңына шағалап алашағым әнкейіміздің йымшақлы ұята керек тағын гармоныңына алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке гармоныңына алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке Уйларын мұңа көмеп яңғыры гармуна мұңа Үдейіпсіз бала қызлар ұйылып шу гармоншыны гармуна мұңа алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке гармуна мұңа алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке гармуна мұңа алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке гармуна мұңа алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке гармуна мұңа алып қайта иреміне яшілге алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке алма ағашлар шылша қабат көмеле ақ шешекке Müslim Асаев һәм Козан би ансамблінің яшь кенә егетләре кызлары. Мына булар да балалар, улым да үземнеке, бу балалар да үземнеке, чөнки мына бу балалар инде безнең филармониядә, Казан шәһәр филармониясында. Müslim Асаев. Бу балалар бергә әкиятләрдә уйныйбыз. Мына инде бу балалар шулай ук үзебезнең балалар кебек. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Шундый искитмәле проектны уйлап чыгарган режиссерларга бик зур рәхмәт, һәм тамашачылар сезгә бик зур рәхмәт. Һәммә безнең дә балаларыбыз исән сау булып, шулай бәхетле булсыннар. Сәхнәдә балаларны күрү үзе бер олы бәхет. Шулай бит. Балалар белән әниләр, әтиләр исән сау булса, калганы Алла бирсә, бар да яхшы булыр. Һәм инде менә бу егетләр кызларга карап, үземнең дә балачакка кайтып, инде классташлар, сабакташлары искә төшеп, инде дусларымны искә алып, тагы да бер шундый дәртлерәк бер җыр күңел өчен. Дусларыма дип атала. Бу инде барыбызга да. Şıram buylap, şabışalır mollayılar. Şu şaklarda şın dostılıkta, ağlar izler salalar. Bir yemliki dostlarım, yürekkeyim güldeşe, güldeşe. Oralar yaraklı bulsadan, köngül bulsun yeneşe. Bir yemliki dostlarım, yürekkeyim güldeşe, güldeşe. Oralar yaraklı bulsadan,
Озынны кешізімегіз Ұшрашығыз көрішегіз Озынны сақ түзімегіз Бірге бұл ки дұсыларым Үйреккейін келдеші Аралар ерақы болса да Көңіл бұсын енеші Хатылы юлны, еллар бізді айырмас Достық шебені қыбылғанда, қанатларда қайырылмас Бірге бұл ки тұсарым, үйреккейін келдеші Аралар ерақы болса да, көңіл бұсын енеші Татарстан Республикасының халық артисті Рүстем Асаев. Бек зор рахмет. Исән емеймілігіз, құрметті тамашашылар. Зор рахмет, Рүстем абай. Бәйрәм білән. Рүстем Асаев. Мәхәббәтен тарата тамашашыларға. Зор рахмет. Енді құрметті достар, концертіміздің шушы мезгілінде тағын бір қат біргәләшіп біздің партнерларымызға, егінәшілерімізге зор рахметлер әйтейік, һәм енді иқтибарларны экраннарға юнәлтейік. Uyushtiruvchi Bars Media компаниялар түркеме. Генераль партнер Кукмара металл савыт саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмар вакыт белән сыналган савыт саба. Рәсми партнер Яхын ювелир салоннары шелтәре традицияләрне саклый һәм хыялларны тормышка ашыра. Яхын һәр вакыт янәшәдә. Партнерлар Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты. Татарстанда беренче көннәреннән үк сертификатланган бердән-бер балалар азыгы җитештерүче. Каләм Канц, канцелярия һәм көнкүреш товарлары. Остров Сокровищ нәниләр өчен зур уен мәйданы, күңел ачу, күп кызыклы уеннар, тәҗрибәле аниматорлар. Байбуат абый. Синең мәктәптәге иң яраткан предметың нидә булган иде? Парта. Иң яраткан предмет. Татарчасына яраткан фәнең деген. Беләсең, Ильяс, минем яраткан фәнем инглиз теле иде. Чөнки укытучысы теге шундый сыланып тора торган күлмәкләр кия иде. Ая сыланып тора торган? Сыланып теге Озон күлмәкләр инде, сөйрәлеп йөри торган. Аңладың инде, Ильяс. Менә синең яраткан фәнең нинди? 6нчы дәресне бик каты яратам мин. 6нчы дәресне нишләп? Чөнки аннан соң өйгә кайтып китәсең. Вот рәхәт икән сиңа. Менә бу инде мәктәп темасы турында сөйләшеп тә алдык дип атала инде. Ярар, хәзер инде мәктәп темасыннан бераз гына читкә күчеп, тормыш темасы турында да сөйләшеп алыйк. Һәм инде хәзер бергәләшеп шундый уйландыра торган, бик тә тирән мәгънәле фәлсәфи җыр тыңлап китәргә тәкъдим итәм. Башкаручысы Татарстан Республикасының ат казанган артисты Марат Галимов. Алкышлар белән каршы алыйк. Жаяулы юл үтә, су бойлатып yüzә, Күк киңлеген
Öbüşalar kuşlar Özek özgüş avaz salır Jite bip salkınlar kışlar Haşa kışlar Göçme kışlar Jilpi jilpi Kanatağı Kışlar gibi kirkini minde yaradır Gizmesem de büyük kökünü Jilpi jilpi kanatlarını şakışlar Pangıldaşır salbulaşır Zenger kökünü ingli ingli Dirayunna kuzli kuzli Doktar uğran ezli ezli Şakramlar gizeler kuşlar Paytığız deyip ütkeş kuşlar Gile kışkırası deşir Paytığız Konak bulur Dağını kışlar Kışlar gibi kirkini minde yaradır Gizmesem de büyük kökünü Jilpi jilpi kanatlarını şakışlar Kangıldaşır savbulaşır Бик зур рахмат. Балкон бик зур рахмат за поддержку, за фонарики. Әллә жәлләп, әллә яратып кул чабасыз. Рахмат сезгә бик зур. Кырык 5 ел сәхнәдә мондай алкышларны ишеткән юк. Рахмат сезгә бик зур. Бик зур рахмат. Хөрмәтле дусларым, үзем генә килмәдем. Команда белән килдем. Гаиләм белән килдем. Яраткан хатыным, балам белән килдем. Алкышлар белән каршы алыгыз минем кызым. Бик каушый. Хатын тагын да ныграк каушый. Каршы алыгыз алкышлар белән. Камелия Маратовна һәм Ленара Батталова. Бергәләп җырлыйк әле бу җырны. Гөр-гөр-гөрләшеп яшик әле. Уянабыз, уянабыз. Yarımı bulap ömürlükə Par almam bu sin mina Gırı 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 gırılaşıp Yaşayımız yılan birgə Gırı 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 gırılaşıp Yaşayımız yılan birgə Saldım iğnelerine İsmimi şikkedi kulu yollarım Nasiplar buldu sina
яшибез жырлап бірге. Yaşibız aman birge, yaşibız aman birge. Rahmet! Karamel Maratovna, Rinara Battalova. Татарстанның атказаған артисті Марат Галимов. Көчлі алқышылар. Марат Галимов, Ленара Батталова һәм аларның кызлары Камилия Галимова. Әлеге иҗади гаиләгә көчле итеп алкышлар бүләк итәбез. Шын күңелдән. Менә Камилия турында сөйләп китәсе киләм. Камилияга 11 яшь, ул инде балет, гимнастика белән шөгыльләнгән, ләкин иң яраткан шөгыле булып, шулай да җырны сайлаган икән. Ике җырчыдан туган кеше ничек инде җырларга яратмасын? Алай диме Аслан, менә хәзер сәхнәгә чыгачак кыз име? Аның әтисе дә, әнисе дә җырчы булмаса да, ул үзе җырларга бик ярата. Һәм ул бүген Ришат Фазлый Әхмәтов белән бергәләп дуэт җырлаячак әле. Кем ул дисезме? Игътибар экранга. Наиля Славина, 13 яшь. Мини-мисс Казан 2020. Мисс Россия 2021 Гран-при иясе. Славиннар гаиләсе Эховиков. Тарихта без эзлебез бәйгесенең лауреатлары. Наиля Россия Татарстан күләмендәге һәм халыкара бәйгеләрнең күп санлы лауреаты. Халыкара татар җыры 2023 TMTV премияләре иясе. Үзгәреш җиле фестивале лауреаты. Җырлаудан тыш ул җырлар язарга, спектакльләрдә уйнарга һәм төрле чаралар алып барырга ярата. Хәзер исә көчле алкышлар белән каршы алыгыз сәхнәдә Ришат Фазлый Әхмәтов һәм Наиля Славина. Җилегә очкан безнең яр түгел, үз дигәнең табар әле таныр бер түгел. Югалтудан табышлардан тора ул тормыш, сиңа дигән сиңа була көтәргә тырыш. Үткән җилегә киткән язмаган безгә, безгә дигән булыр әле алдагы көнедә. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Yazmagan bizga, bizga degan bulur әлі aldalı günüdə. Kimler kötə, niller kötə, ansın kim bilə. Yaşayan sayın yaşisi kile. Diller gide uçramagan uzu barışlay. Kim ezilemi, kim yaşami, şular yalgışmay. Hatalardan, yalgışlardan saklamay kimide. Dikkalar ayak çalmasın Allah'ı günde. Ütken jilge kitken yazmagan bizge. Bizge digen bulur әлі aldağı günüde. Kimler kötü, niller kötü, ansın kim bile. Yaşayan sayın yaşisi kile. Ütken jilge kitken yazmagan bizge. Bizge digen bulur әлі aldağı günüde. Kimler kötü, niller kötü, ansın kim bile. Yaşayan sayın yaşisi
Aşığa küte bilgine Yaşagan sayın yaşisi kine Ötken bitken şilge kirken yazmadan bizge Bizge diyen bulur eli aldığı günüde Dinler küte diller küte ansın kim bilir Yaşagan sayın yaşisi kine Ötken bitken şilge kirken yazmadan bizge Bizge diyen bulur eli aldığı günüde Dinler küte diller küte ansın kim bilir Yaşagan sayın yaşisi kine Yaşar küte diller küte ansın kim bilir Yaşagan sayın yaşisi kine Yaşagan sayın yaşisi kine Лайла Славина, дуслар. Молодец, сіңілім. Рахмет. Қайырлы кеш, сәміз қырмәл тамашашылар, келген қонақлар, қайтқан қонақлар. Бик зор рахмет. Мына инде шыннан да балалар белән жырларга туры килде быелда. Үземне алар яшенә кайтарып алдым әле. Шул кадәр рәхәт икән алар белән. Шуннан да. Үзем инде 35-тә. Бик зур рәхмәт, бик матур җыр каршы алдыгыз. Инде барлык балаларыбызга да иҗади уңышлар телисем килә. Алда көннәрендә матур иттереп җырларсыннар, иҗатларын дәвам итсеннәр. Шундый теләктә каласым килә. Шәрәттәге җыр бик матур җыр. Үземнең репертуардан тагын бүләк итәсе килә сезгә. Илмир Җәлилова, Ферзар Муртазин. Син кирәк дип атала. Sözler, hisler bilen Yürek dolu bugün Benim üçün bir kaderli Senin şesta köngelen Yaradan dip abatlıyım Dağın Yaşar da Senin sabır canı Yaradan dip abatlıyım Yaşar da Senin sabır canı Bağım atsın ışını bana Nurla yüzün direk Derev bulup diberişin Girek iki yürek Yaradan dip ağlatlıyım Yaşar da Senin sabır canın Yaradan deyip kavatlıyım Dağın Yaşar da Senin sabır canın Ruslan ayları Senin sabır canın Yaradan dip kavatlıyım Dağın Yaşar da Senin sabır canın Yaşar da Senin sabır canın Yaratılıp yaşar gelsin sabır olup Hürmet edip Madrid'de yaşayın
Батыр бәйрәмнәр белән, батыр язлар белән сезне. Рәхмәт! Ришат Фазлы Ахматов. Ришат Фазлы Ахматов, зур рахмәт. Хөрмәтле дуслар, Ришатка менә хәзер кул чапкан кебек безнең партнерларыбызга да көчле итеп алкышлап алыйк әле. Зинһар өчен рәсми партнер Яхынт ювелир салоннары шелтәре. Традицияләрне саклый һәм хыялларны тормышка ашыра. Яхынт һәр вакыт янәшәдә. Әле бүгеннән башлап 25 мартка кадәр Яхынтта ташламалар. 2 ай бер алсаң, минус 45%, 3 ай бер алсаң, минус 50% ташламалар. Алкышларда бүләк итсәк, бик тә шәп булыр иде. Шулай ук партнерлар Яшел Үзән сөт эшкәртү комбинаты. Татарстанда беренче көннәреннән үк сертификатланган балалар азыгы җитештерүчеләр. Шулай ук алкышлар бүләк итик һәм шулай ук Калям Канц канцелярия һәм көнкүреш товарлары, калям кибетендә оптовый бәяләр, кулай бәядән Канц товарларының киң ассортименты. Толырак мәгълүмат калям кибетендә. Журналистлар урамы 97, корпус 4-11. Шулай ук инде әлеге концертның, әлеге проектның булдыручыларына, эшләгән командасына, Барс Медиа компаниясе командасына көчле итеп алкышлар бүләк итик әле. Әлеге концертның режиссеры, сценарий авторы Гөлназ Сафаровага да шулай итеп көчле итеп алкышлар бүләк итик. Байбулат абый, син сәхнә артында нинди шибәр туташ белән сөйләшеп тордың ул? Кайсы ул Аслан? Ну, ул шундый ак костюмлы, менә монда кара туфлисы бар, кара чәчле. Шибәр дип күздә төшереп куйган уже. Ул шибәр туташ бик беләсен килсә, Венера Фасыйхова. Аңа 14 яшь, һәм ул яңа татар җыры, Созвездие йолдызлык, Мини-Мисс Татарстан фестивальләре лауреаты. Мин аның инесе белән таныш, Рамазан Фасыйхов. Аңа 12 яшь. Ул хоккей һәм футбол белән кызыксына. Әле тагын ул Созвездие йолдызлык һәм Сандугач Соловей фестивальләре лауреаты. Менә бит, бездә бик тә кызыклы үзенчәлекле видео бар. Моннан 5 ел элек Венера үзенең әтисе белән балалы сәләнге концертында чыгыш ясаган иде. Ничегрәк булган икән ул? Хәзер күреп китербез. Игътибарларны экраннарга юнәлтик әле. Яшын булып яшьләдең, янып торган күзләреңне бер син генә яшьләдең, янып торган күзләреңне бер син генә яшьләдең. Инде хәзер килмисең, бик уларны тимисең, әй мәхәббәт нигезин бер дә кылый белмисең. Инде хәзер килмисең, бик уларны тимисең, әй мәхәббәт нигезин бер дә кылый белмисең. Менә бит, алкышлар бүләк итик әле, хөрмәтле дуслар. Менә шушы вакыттан бирле безнең инде каты үзгәргән микән Венера, хәзер белербез. Шуңа күрә сәхнәдә Раяз, Венера, Рамазан Фасыйховлар. Girdim balkıp dırağıya biz Күңелерге
бар безнең өчен үрнәк. Алар юлы безнең юлыбыз. Шатлансыннар әле яши диеп. Туган теле моңлы җырыбыз. Гаиләләр яшәсен, тик күзләр тимәсен. Иң якын кешеләр яратып бәдәшсен. Таяннар сайратып, курайлар җырлатып. Гаиләләр яшәсен, тик күзләр тимәсен. Гаиләләр яшәсен, тик күзләр тимәсен. Иң якын кешеләр яратып бәдәшсен. Таяннар сайратып, курайлар җырлатып. Гаиләләр яшәсен, тик күзләр тимәсен. Әйдәгез бергәле. Венера һәм Рамазан Фасиховлар. Һәм безнең Казан бию коллективының матур балалары бик зур рәхмәт. Әле Венераның шушы вакытын күрсәтеп алдылар да минем дә искә төште. Нәкъ менә 10 ел үткән икән инде. Венера да үскән, мин дә үстем әзрәк, но гомер бара, әйтмешли балалар үсә. Biz картаябыз итерганы, үзебездә инде аңлый башладык. Ләкин мин үзем картаймыйм. Менә шундый бик җитди костюм кигән булсам да, бер күңелле җырларга булдым. Икенчесен инде бу проект буенча бик зур рәхмәт әйтәс килә чакырганнарына. Быел бит инде безнең гаилә елы, шуңа күрә гаиләләр сынапта матур, ныклы булсын, һәм балалар кайгысы күрмичә матур гына итеп җырлап, иң мөһиме татар телен саклап яшик әле. Әйдәгез бер язгы, матур, җиңел генә җыр җырлыйк бергәләп. Күптән җырлаган юк, сагындым бу җырны. Әйдә кемнәр белә бу җырны? Кемнәр минем белән җырлый бүген? Хайран икән, халкым ничек анда? Hey! Оппа, рай, молодцы! Әйдә бергәләп. Синең көләч үзләреңә бер тутырып карыймчы. Син дә миңа назлап кара. Үзләреңне алмашы, алма кебек кызарасың. Ярамый да карарга. Әле бара язлары гына. Иртәрәк бит алмага бергәләп минем. Чәчәк аткан бакчага яннарымда калырсыңмы бергә тормыш башларга. Минем белән барасыңмы чәчәк аткан бакчага яннарымда калырсыңмы бергә тормыш башларга. Ай рәхмәт. Яшын булса да алмасы, күзләр җиткәч кызара. Бер сокланып карыйм әле. Син харышны кызарма, язлар җиткәч алмагачын. Минем өчен аттымы, мәхәббәтне таптык микән, әллә безне таптымы? Минем белән барасыңмы чәчәк аткан бакчага, яннарымда калырсыңмы бергә тормыш? Минем белән барасыңмы чәчәк аткан бакчага, яннарымда калырсыңмы бергә тормыш башларга. Әйдә айдан минем белән. Шундый матур яз. Җылы тагына башласа ярар тизрәк дип көтәбез, шулаймы? Беренче куплетны бергәләп. Синең көләч йөзләреңә бер тутырып карыймчы. Син дә миңа назлап кара. Күзләреңне алмашы, алма кебек кызарасың. Ярамый да карарга. Әле бар язлары гына. Иртәрәк бит алмага. Бергәләп әйдә. Минем белән барасыңмы чәчәк аткан бакчага, яннарымда калыр
сыңымы Менің білән барасымы Шәшек атым бақшаға Yanlarımda қалыр сыңымы Бірге тұрмыш башларға Шынапты жамағат салқын Қорлы қышларны жеңдік Аллаға шүкір исән сау Енді матур еттіріп Язларына қаршылап Жәйлерінде көрген асыбеsin Құдай тағала Исәнлік саулық болсын Мәхәббәт болсын Балалар исән сау болсын Ғайлелер нық болсын Әйде бір кәліп бүрләтік әлі Менің білем барасымы Шәшек атқан бақшаға Янларымда қалыр сыңымы Бірге тұрмыш башларға Менің білем барасымы Шәшек атқан бақшаға Янларымда қалыр сыңымы Бірге тұрмыш башларға Янларымда қалыр сыңымы Бірге тұрмыш башларға Ой, молодцы, бірге жырладық еш! Міне жолай 10 ел өтіп кеткен бірінші татарша балалар солянкасы. Келешегі болсын бұл проектларын, балаларны татарша жырлатып, татарша тәрбиелік әлі. Әфәрин сізге барығызға да. Татарстанның ат қазанған артисті Раяз Фасыйхов. Рахмет. Менә минем Раяз абый белән жырлағаным юк әле. Иркә апа белән жырладым. Илназ Сафиуллин белән жырладым. Рамил Шарапов белән жырладым. Хәтерлисезме? Узган ел концертны аның белән алып барган идек. Ә сезгә Қайсысы көбірек ошый? Байбулат абыймы, әлі Рамил Шарапов ма? Мен барысында ишетем. Рамил Шарапов алып та барайды, жырлый да иде. Байбулат абый... Байбулат абый әлі хаманда барысында ишете. Байбулат абый яхшырақ инде, нәрсә генә дисәгез дә. Бик яратабыз аны. Эй, рәхмәт инде. Рәхмәт инде, Аслан. Менә беләсезме? Хөрмәтле дуслар, хәзер Аслан җырларга дип чыкты. Менә ничек дип уйлыйсыз? Кем белән җырлаячак икән ул хәзер концертта? Аслан, син әйтмичә тор, яме? Бармы нинди дә фикер йөртүчеләр? Кем белән дип уйлыйсыз? Бәлки шушы теге гитараларны карап, барабаннарны карап, күз алдына китер аласыздар. Юкмы андыйлар? Сезнең вариантлар кыскасы. Филүс диләр, дөрес түгел. Тагы нинди вариантлар? Кем дисез? Альберт Валиуллин диләр, дөресме? Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, көчле алкышлар белән каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Аслан Миргаязов һәм Альберт Валиуллин. Яши башлагачта дөньяда, Ләкин тормыш кануннары күптән, алай түгел шул дип елмая. яшкинчә килә баласы, картлыктан еракка чабасы. Вакытты бераз туктатып, яшьлектә тукталып каласы. Яшкинчә килә баласы, картлыктан еракка чабасы. Вакытты бераз туктатып, яшьлектә тукталып каласы. Балачакның серле сукмаклары, тукталышы сайын мөгъҗизан. Сабый чакның көне генә түгел, төннәрдән никтер тиз уза. Яшкинчә килә каласы, картлыктан еракка чабасы. Вакытны бераз туктатып,
şekile kalası Kartlıktan yere şabası Яшьлекте тукталып каласы Şeşlerime ot tüsler kürsedem Nişikler birişmi kalası Ay kızga bir kızga şu yılları Yaşlıktan farklıkta barası Yaşlıyın şekile falası Farklıktan yaratma şabası Vakıtlı biraz tutudatıp Yaşlıkta tutalım falası Yaşlıyın şekile falası Farklıktan yaratma şabası Vakıtlı biraz tutudatıp Yaşlıkta tutalım falası Vakıtlı biraz tutudatıp Yaşlıkta tutalım falası Бик зур рахмат. Аслан Миргаязов. Балалар белән бер сахнада булу, ул үзе бер бәхет. Үзеңнең бала булмаса да, барысы да бит инде бар. Үзенең балалары белән җырлар. Ышанарда түгел. Балалар булганда инде ул үзенә бер зур бәхет. Инде барлык әтиәниләр, алар гел балалар өчен генә тырышалар, яшиләр. Һәр вакытта инде аларның да әтиәниләренә карата тауфиклы булсыннар дип әйтүем. Һәр вакытта әтиәниләрен кадерләп, яратып яшәсеннәр. Гомер агымсу. Жар баштан киткәнче бер мәгълүмат гына әйтеп үтәсем килә. 4 апрель Казан Уникс концертлар залында сольный концертымда сезне көтеп калам. Килегез. Гомерләр чаба, тузаннар калан, язмыш йымгагын, еллар тиз үтә, көзләре килә. Кышлары үтә, язгы талпыну, жанны җилгетә, гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатан димәм, яллар агышын, җиллә бурыла, тавыллар тынам, үзгәртеп булмый, кеше язмышын, гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатан димәм, яллар агышын, җиллә бурыла, тавыллар тынам, үзгәртеп булмый, кеше язмышын. Безнең гомерләр йылдызлар сыман атылып янан, күкләрне иңләп Худайдан бүләк кыйммәтле димәк булмыйдыр аны. Бәрнигә тигеләп гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатан димәм, яллар агышын, җиллә бурыла, тавыллар тынам, үзгәртеп булмый, кеше язмышын, гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатан димәм, яллар агышын, җиллә бурыла,
Ömürler kıskan, saya bir uçkan. İki yaşalmi, ilk dilesek de başına küngel. Dayarlık tügel, yaşav kaderin. Yaxşı bilsek de ömer adımsın. Başkanı yarsın, tuktatan dimen. Yallar arışır, çille vurula. Davallar tınan, üzgertip bulmuy. Keşke yazmışım, ömer adımsın. Başkanı yarsın, tuktatan dimen. Yallar arışır, çille vurula. Davallar tınan, üzgertip bulmuy. Keşke yazmışım, çille vurula. Davallar tınan, üzgertip bulmuy. Keşke yazmışım. Бик зур рахмат. Барыңызға да қайырлы кештер тілеп қалам. Рахмат бик зур. Кешірі алқышлар Альберт Валиуллин. Оңышылар Байболат. Рахмат. Сәфина Шахиева. Һәм музыкантлар. Шулай көчле алқышлар бүләк итегеларга. Зур рахмат. Байбулат абый, сезнең нигә кичкенә вакыттагызны сөйләгәнегез юк ул? Кем булырга хыялландыгыз? О, мин Сәфина беләсеңме? Минем каршымда бөтен ишекләрдә ачыла торган кеше буласым килде. Полицейский. Синең кем буласың килә? Минем укытучы буласым килә. Син инде балаларга белем таратасың килә, шулай бит? Юк. 1 сентябрьгә соңгы звонокка беләсезме күпме чәчәк бүләк итәләр? Сәфина, синең кебек уңган булган җибәр кызга булай да чәчәкләр бүләк итәчәкләр ул. Син бердә башыма ты что? Менә беләсеңме, Иманым Камил алдагы кызларга шулай ук инде чәчәкләр бүләк итәчәкләрдер. Нинди кызлар ул? Нинди кызлар? Игътибар экраннарга. Әминә һәм Мәдинә Расуловалар. Спорт һәм җир яратучы апа-сеңел. Фигуралы шоу буенча беренче спорт разрядына ия. Таланты Россия 2023 исемлегенә кергән кызлар. Мәскәүдә узган халыкара балалар конгрессында үзләре иҗат иткән җырны инглиз, рус һәм кытай телләрендә башкарганнар. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, Бал Салянка концертының 3 шибәркәен каршы алыгыз. Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Калимуллина һәм бик күп санлы конкурслар, фестивальләр лауреатлары Әминә һәм Мәдинә Расуловалар. Туган җирем елгасыннан алып тутырырмын. Шишмәләрдә, изләү инешләрдә, җырлап ага, суны олкыны, мин Казанга бирә алсам иде, йөрәгемнең ярсу ялганы, мин ышанам сиңа, серле Казан. Мин
кызлар. Кадерле достар, ничек кайфларыгыз? Ордыгызмы әллә? Ничек кайфларыгыз? Әйдәгез, бибездә җырлыйбыз бергә. Yaratam yandan kiyem, sen canım yarım, özüme tingim diyem. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Şeşe batan dağlardan gülleri, jırlı yara tutduğunda dağlarının şişmeleri. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Dostlar, әйдәгез бергәләшеп җырлыйк әле. Сез әзерме? Әзерме? Сез? Тагын? Сез? Məhəbbətim canım sen. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Yarım sen, məhəttəmnin nuru sen, məhəbbətim canım sen. Бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Һәм чәчәкләрне аңа Әминә Мәдинә Расуловлар тапшырдылар. Ну, егетләр, кызлар, мин менә уйлап торам, концерт буе алып барабыз. Әйдәгез, сезнең белән таныштырыйк әле. Сез бит инде шын йолдызчыклар. Димәк, сезнең игътибарыгызга Сәфинә Шаһиева, 10 яшь, Little Top Model of Татарстан бәйгесе финалисты. Шаян ТВ, TMTV телеканаллары алып баручысы, Татар кызы бәйгесенең финалисты. Һәм аның яраткан спорт түре нинди дип уйлыйсыз? Дөрес, хоккей. Аның алкышлап алыйк әле. Сәфинә Шаһиева. Мин Аслан Миргаязов. Миңа 11 яшь. Һәм мин Татар малае 2019 гран-при иясе. 3 тапкыр ТНТ балалар премиясе лауреаты. Татар теле буенча республика күләм олимпиада призеры. Апуш балалар театр студиясы укучысы, телевидение һәм радио алып баручысы. 3 тапкыр фильмда төшкән киноактер. Әмнә бу кечкенә бәләкәч ул безнең Байбулат абый. Зур рәхмәт Аслан Миргаязовка да шулай итеп көчле итеп алкышлар бүләк иттек әле, хөрмәтле дуслар. Һәм Ильяс Фазлыев, шулай ук 10 яшь, Апуш Татар балалар театр студиясы укучысы, Престиж мода мәктәбенә йөри, ашарга, пешерергә ярата. Һәм ул кемнең улы дип уйлыйсыз?
Дөрес Алсу, Азат Фазлыевларның уртанчы уллары алкышлар бүләк итәбез. Һәм мин бүген әти белән җырлыйм. Азат Фазлыевны көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Хәерле кичләр. Ничек матур башланды бит тәүге очрашу. Уйламаган, көтмәгәндә безнең танышу. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Йылдыз санап уйнап көлгән бәхетле чаклар. Мизгелләрдә бәхет иткән кайнар кочаклар. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Бергәләп киттек. Мине калдырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларда яндырма. Ильяс Фазлыев. Азат Фазлыев, әтием. Кстати, улым. Ильяс Фазлыев. Әйні сәхнәгә шақырасым килә. Улы улымны, Аяз Фазлыевны һәм Җәмилә Асадуллинны. Do-wop-a-do-a-shoo, be-do-be-do-wop-a-do-wop-a-do-a-shoo, be-do-be-do-wop-a-do-wop-a-do-a-shoo, be-do-be all night long, wop-a-do-a-shoo, be
Аяз Фазлыев, Жамиля Асадуллина. Öye bizden eni kıyaş, ilahi bir zatlı nur. Yalanların gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Ketip algan şaplığımız, abıylarına singin. Özüne tartıp tırasın, gel senin yanda küngel. Enisinin kızı o, Enisenin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı o, Enisinin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Abayında bu kadarla demli bulursan iken, dansağı biz tetiyemiz, o benim kızım iken. Eye bizden eni kıyaş, ilahi bir zatlı nur. Yılavların gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Enisinin kızı o, Enisinin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı o, Enisinin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Balalarımız esen sağ olsun. Her birimizi suyundurup yaşasınlar. Balalarımızga barlık tırışlıklarımızды koyup, kişi bulsunlar. Nendigine hünerde bulsalar da, özleri yaratkan işleri bulsun. Her birimiz onları. Haydi birlikte. Etisinin kızı ul. Enisinin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı o, Enisinin kızı o. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Müşteki bala müşteki, tek bəxtligine bu. Keyfi yok alın.
Сезнең көчле алкышларыгыз, хөрмәтле дуслар, Фазлыевлар гаиләсе. Менә алар. Үчтеки кызым, үчтеки җырының төп кешесе сәхнәдә. Үзеген аңламый. Зифа Фазлыева, хөрмәтле дуслар, алкышлар белән. Алкышлар бүләк итик, сәхнә артына сатып калыйк зур. Көчле алкышлар белән. Менә шундый иҗади, мотор гаилә, Фазлыевлар гаиләсе. Менә беләсез нәрсә дип әйтәсе килә, әле безнең бая биеде бит әле Аяз Фазлыев. Шулай бит. Анда инде кайсы Аяз, кайсы Җәмилә икәнен әле күреп була иде. Менә хәзер чыгачак бию төркемендә сез инде Филүс Кахировның улы Айдар Кахировны эзләп таба алырсыз микән, юк микән? Менә хәзер инде белербез. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, алкышлар белән каршы алыгыз. Түзәлити тим бию төркеме безнең сәхнәдә. Here's a dance you ought to do. Let me introduce to you posing. Everybody pose. Here's a dance you ought to do. Let me introduce to you posing. Everybody pose. Everybody pose. Get a partner, then begin. Hold whatever pose you're in. Posing. Everybody pose. Everybody, everybody, everybody then dance. Everybody, everybody, everybody then dance. Everybody, everybody, everybody then dance. Everybody, everybody, everybody then. Көчле алкышлар, Түзәлити тим бию төркеме, хөрмәтле дуслар. Менә инде хәзер бая кушкан мисалны хәзер шишергә, мәсьәләне шишергә кирәк. Шушы балалар арасында бар безнең Филүс Кахировның улы, менә хәзер бөтенесе булайрак карап тора. Әйдәгез, карап китик әле. Менә кайсысы аның улы икән бумы? Монсы кыз икән аның. Так, тагы может монсыдыр. Менә монсы түгелме? Юкмы? Кайсы? Монсымы? Монсы түгел. Монсымы? Кайсы? Монсы точно түгел. Монсы беләм. Монсы точно түгел. Кайсы? Теге яктан өченчесеме? 1, 2, 3. Айдар Кахиров! Каршы алыгыз, дөрес! Филүс Кахировның улы Айдар Кахиров. Бию төркеме белән. Балалар, зур рәхмәт сезгә, әйдәгез, башыбызны иябез. Мотор иттереп кенә һәм сәхнә артында сезне көтәләр. Поклон ясыйбыз да. Шушы Түзәлити тим бию төркеменә көчле алкышлар бүләк итәбез. Афәрин барыгызга да зур рәхмәтләр. Зур рәхмәтләр һәм инде зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Һәм инде хәзер, хөрмәтле дуслар, шушы сәхнәгә Айдарның әтисен дә чакырыр вакыт килеп җитте. Шуңа күрә алкышлар белән каршы алабыз сәхнәбез түрендә Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Филүс Кахиров. Hayırlı tünler diysen de bular. Eydeniz rahatlanıp bürgelep. Yılmaz yolları diyen jırlım. Başkanı buradayız. Uşulup jırlamız. Жаным нартолы, әйтер сүзім қалды. Bir мәл барысыз, юғалды. Қайларда, бүгін сен қайларда. Qaydan izlim seni Kıyaşta aylarda Gitmez yollara Yuğara
Yıldızlarına Kadir kullarını bular Hazır hürmetli dostlar, zaldağı barlıq balalarına sahneye çağırabız. Barlıq balalar. O'tganni javobni bilaman izlaysan ko'p narsa o'zgardi nek shuni sezmaysan men boshqa sen boshqa tiymasin yozmishqa ko'ngillar ushag'an yarali oqishqa ketdi kiyib qoz yo'llari yo'g'ara Hazır siz yürüyorsun. Gitmez. Молодцы! Gitmez yolları yukarı İstemem ağatlap sanıman yıldızlarına İstemem ağatlap sanıman yıldızlarına Sahnede Tataristan'ın Xalq Başqırsanın atqazan artisti Firuz Qahirov hem eng tertipli, motor o'zimizning balalar sahnamizda. Zo'r rahmat Firuzga, zo'r rahmat sizga hurmatli do'stlar kelganingiz uchun. Barig'izda bayram bilan, barig'izda olg'ada oq yo'llar kutsin. Yoqti motor kelajakda ko'rishirga nasib bo'lsin. Bayram bilan